Лилия Хамитова, қарсы алыңыз. Кешеләр табыша, күбебез кавыша, барысы да була, ничек язмыш куша. Бәхетле итәргә нәни сабый туа, ләкин кайчагында таркала бары да. Биек күктә дибез никахлар языла, күрәсен анда да каләм ышысына. Аерылып кауышу гадәти барсы да, тик кеше син уйлай куйма ялгышка. Мәхәббәт сүрелә, күздән ут күренә, хисләр ташып чыгып, ак парга әверелә. Юллар аерыла, бала ятим була, тәкъдиренгә язгач, тик түзәргә кала. Биек күктә дибез никахлар языла, күрәсен анда да каләм ышысына. Аерылып кауышу гадәти барсы да, тик кеше син уйлай куйма ялгышка. Кичергәннәр белә, вакыт үзе дава, бераз яши торгач, яралар ялгана. Ятим калганнар да гаиләле була, аклы кара тормыш үз киенә ага. Биек күктә дибез никахлар языла, күрәсен анда да каләм ышысына. Аерылып кауышу гадәти барсы да, тик кеше син уйлай куйма ялгышка. Күрәсен анда да каләм ышысына.